Әмәкәй авыл җирлеге иң ерак авылларның берсе. Җирлек Әмәкәй һәм Әлмәт авылларын берләштерә. Авыллар картаюга йөз тотса да, мәктәп, балалар бакчалары эшләп торганда тормыш дәвам итә. Үзара салым исә проблемаларны шишәргә мөмкинлек бирә. Урамнарның тиешле дәрәҗәсе яктырышы да авылның йөзен билгели. Бүгенге көндә җирлек буенча 78 урында утлар куелган урамнар якты. Утлар фотография ярдәмендә яна, суны Әмәкәйдә 63, Әлмәттә 15 урында светодиод лампалар яна. Һәр ике авылда да урам утларының төзелгән карап торабыз, янганнарын алыштырабыз, урамнарга лампалар үспәйбез. Урамнарны яктырту, су белән тәэмин итү мәсьәләләре узган елларда этаплап хәл ителгән. Халык җирлек башлыгының эшеннән канәгать. Бик канәгать. Алда бердән-бер җитәкче хәзер безнең Илнара Илфатовнабыз. Юллар шул хәтле әйбәт, име? Төннәрен иртәнгә хәтле утлар янып тора, балкып тора, бөтен урамда да бит инде. Суларга интектирмиләр. Бер көн әтрәкенә су бетеп тора, берничә сәгатьтән уже тагын су килә башлый. Бик зур рәхмәт үзебезнең авыл җирлегендә эшләүче кызларга, аның командасына. Бюджет оешмаларында эшләүчеләр, авыл активистлары катнашында авылда төрле күңел ачу, спорт, мәдәни чаралар оештырыла, өмәләр үткәрелә. Гомумән, һәр оешма җитәкчесе белән аңлашып, эшләрне планлаштырып башкаралар. Авыл җирлеге башлыгы Илнара Илфатова белән тыгыз бәйләнештә эшлибез. Аңа нинди мөрәҗәгать белән килсәң дә, ул һәрвакыт ярдәмне канәгатьләндерә. Авыл урамнары инде безнең гел чистартылып тора, зияратларыбыз һәрвакытта да чистартыла. Аның менә кыймаларын алыштырылды. Район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов авыл җирлекләре рейтингында Әмәкәй авыл җирлегенең беренче урында торуын әйтте. Башкарылган эшләргә уңай бәя бирде. Районда иң яхшылардан үзара салым акчасын җыю һәм аны куллану һәм күләмле эшләр эшләү буенча җирлек беренче урында бара. Авыл хуҗалыгы направлениесе буенча монда мал асрау һәм инде мал үрчетү, кош-корт асрау кебек направление буенча да районда беренчеләрдән дип әйтергә кирәк. Җыенда катнашучылар сорауларын язмача рәвештә җиткерде. Бирдә төп сорау мәйетләрне яруга кайтып калды. Сорауга хастаханәнең баш табибы Дамир Сулейманов ачыклык кертте. По религиозным мотивам при наличии письменного заявления супруга или близкого родственника, это дети, родители, родные братья, сестры, внуки, дедушки, бабушки, а при их отсутствии иных родственников, либо законных представителей умершего, или при волеизъявлении самого умершего, сделанном им при жизни, патологоанатомическое вскрытие не проводится, но за исключением случаев. Октябрь авыл җирлеге 4 авылны берләштерсә дә, бирдә мәктәптә, балалар бакчасы да юк. Шәхси хуҗалыкларда терлек, умарта, кош-корт асрыйлар. Узган ел җир, милек, физик затлар керменә салым, үзара салым югары процентларда җыелган. Җирлек мәсьәләләрдә нәкъ менә үзара салым акчасына хәл ителә. Су белән тәэмин итү, урам утларын карау, менә шушындый эшләрдә безнең инде тоткарлыклар булмады. Авыл утларын карауда башка елларның кыенлыклары бар иде. Менә узган ел без уңышлы хәл иттек. Юлларны карауны дәвам иттек, без аны этаплап карыйбыз. Менә узган ел инде башка авыллар, бөтен авылларда да дип әйтәбез. Икенче кабаттан карап чыгалдык без аны. Җирлек башлыгы мәчеттә җылылык бирү мәсьәләсендә күтәрде. Актаныш Мөслим юлында Әндерш һәм Октябрь авылларын күрсәтүче юл билгеләренең булмавын, спортзал булдыру мәсьәләсен искәртте. Җирлектә өлкән буын вәкилләренә дә игътибар зур. Бик авыр булды дип җирлегебездә зарлана алмыйбыз инде. Җирлегебездә юллар төзекләндерелде. Урамнарга кичен чыгабыз. Шундый мотор, лампочкалар янып тора. Үзеннән-үзе яшисе килеп китә. Россия почтасының Октябрь авылындагы өстәмә офисы җитәкчесе Линза Хәбибуллина бүлекчә эшчәнлеге белән дә таныштырды. Азат Әхмәтҗанов салым җилү, сәламәтлек өлкәсендә Октябрь авыл җирлеге күрсәткечләренең югары, кош-корт мал асрау буенча һәм мәдәният юнәлешендә уртача дәрәҗәдә булуларын, районда 5нче позициядә торуларын билгеләп үтте. Найла Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.